Аллаһ Тәгаләнең рөхсәтеннән башка яфракта селкенмәс дигән гыйбарә сүз бар бит инде. Чынлап та инде коронавирус дигән афәт инде Аллаһ Тәгаләнең безгә бик зур сынавы. Без һәрберебездә безгә нәрсә кушылган, нәрсә таләп ителгән, шуны үтик. Олы кеше битен ачса, кеше кайсы турын аша дигән татар халкында мәкаль бар. Шуңа күрә без яшьләргә үрнәк булып, өебездә генә тыныч кына үзебезгә кирәк әйберне волонтерлар аркылы, башка хезмәтләр аркылы китертик. Мөслимәләр берлегенең җитәкчесе буларак әйтәсем килә инде. Дини мәҗлесләрдә безнең туктатылып торган җәмәгать, Коръән укытулар, ниндидер дини бәйрәмнәр үткәрүләр, мәчетләргә йөрүләр безнең инде туктатылды. Шуңа күрә өйләребездә дә Коръән укытуларны хәзергә туктатып торыйк. Үзебез менә без инде Аллаһ Тәгалә безгә бу афәтне биргән икән, ул үзе алыр һәм инде без үзебез Аллаһка якыная торган гамәлләр кылыйк. Кем диспет тарта, кем тәсбих әйтә, кемдер намаз укый, кемдер Коръән укый. Һәммәбез дә Аллаһ Тәгаләгә шушы гамәлләребезне кылып, дугалар кылып утырыйк. Зур кешеләр инде алар дуга кылучылар булырга тиешләр. Яшьләр дә дуга кылырга тиеш, ләкин зурлар үрнәк булып җәмәгать. Аллаһ Тәгалә рөхсәтеннән башка яфракта селкенмәс дигән гыйбарә бар. Бу инде безнең Аллаһ Тәгалә менә шушы афәтләрне безне үзенең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәмәгән өчен шушылай итеп бирде. Шуңа күрә җәмәгать без Аллаһ Тәгаләгә якыная торган гамәлләр кылып, җитәкчеләребез чыгарган карарларга буйсынып, шушы чирне җиңүдә бердәм булып, бергә булып, һәрбер кушкан әйберләрне үтәп яшәргә насип кылсын. Өлкән яшьтәге кешеләр паркларда йөри дигән хәбәрләр бар. Җәмәгать, паркларда бүгенге көндә йөрү бөтенләй тиешле гамәл түгел. Чөнки бүгенге көндә саф һава түгел, вируслы һавада булырга мөмкин. Шуңа күрә без инде һәрберебез ничек кушканнар, шуны үтәп, җитәкчеләрнең сүзен тыңлап, булган мөмкинлекләрдән файдаланып, иләребездә генә утырсак яхшы булыр.